الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Бүгінгі дәрісімізде 7-ші зор гүнахны алып кетербіз. Бұл шулайық ең зор гүнахлар түркіміне кірі. Һәм бик қызғанышқа қаршы бик қаты таралды. Біздің жерлікте генә түгел, һәм гомумән бүтін дүнияда бұл гүнах. Һәм инде хәзер моны кайбер кешеләр хәтта монсыз яшап булмый дип тә әйтә. Хәләлгә чыгара башладылар инде кайбер кешеләр. Инде гадәти нәрсәгә кем бу гүнахны эшләми икән, аңа киресенчә сәер дип карыйлар. Акылсызмы әллә син инде бөтен кеше бит шушы гүнахны кыла, алар аны гүнах дип әйтмәй инде. Әмма ләкин инде алар аны файда китерә җәмгыятькә дип уйлый инде. Әмма ләкин бу бик куркыныч гүнах. Моның аркасында җәмгыятьтә бик каты фәсад, бузыклыклар тарала. Бу нәрсә бу риба. Риба ул арту, үсү дигәнне аңлата. Мәсәлән, мисал китерсәк, бер кеше инде 1000 сум әҗәткә биреп тора икән, һәм ул шарт куя. Мәсәлән, 1500 итеп кайтарырга. 1000 әҗәткә бирә, әмма кайтарганда инде ничек арттырып өстәп кайтарырга тиеш. 500 сум мәсәлән. 1500. Бу риба була. Һәм шушы рибаны алучы да гөнаһлы, һәм бирүче дә гөнаһлы. Да кайбер кеше әйтер, нишләп мин алган кеше, мин шарасызлыктан безвыходности дип алам бит. Ни өчен миңа гөнаһы булсын аны дип әйтә кайберәүләр. Әмма ләкин бит алучы булмаса, бирүче булмаса, шулаймы? Спрос зарождает предложение диләр. Сораучы булганга күрә бирүче дә бар. Аңа күрә менә бу гөнаһны эшләгәндә ике кеше дә инде гөнаһлы була. Бу гөнаһ бик куркыныч гөнаһларның берсе. Хәтта бүтән гөнаһларга да Аллаһ Тәгалә мондый газап әзерләмәгән. Нәрсә, кем менә бу гөнаһны эшли, Аллаһ Тәгалә һәм аның Расулына сугыш белән чыга. Кем риба ала яки бирә, ул Аллаһ Тәгаләгә сугыш игълан иткән була. Инде моны бит инде сөйләп тә торасы юк. Кем галәмнәрнең хуҗасына сугыш игълан итә, ул һичшиксез җиңеләчәк, азапта хәлакәткә илтәчәк бу гамәле аның. Һәм икенчесе нәрсә? Менә бу кешене, бу гамәлне кылган кешегә Аллаһның ләгънәте була. Һәм шулай кемгә Аллаһның ләгънәте булды, ул берничек бәхеттә, сәгадәттә яши алмаячак. Бу дөньяда, ахирәттә дә. Вакытлыча күпмедер вакыт яшап алырга мөмкин рәхәтлектә. Әмма ахыргы чиктә бәрбер берәни бәла каза киләчәк. Чөнки Аллаһның ләгънәтендә яши бу кеше. Өченчесе, бу кешенең шушы малында бәрәкәте китә. Берәр кеше рибага берәр нәрсә ала икән, шушы малында бәрәкәт булмый. Әйткәнебезчә инде күпмедер вакыт ул аны кулланып торала. Ләкин ахыр чиктә бәрбер шушы малында инде бәрәкәт булмый. Һәм Аллаһның төрле газабы, төрле кайгы, хәсрәт килүенә сәбәп була. Һәм менә шушы инде рибада бәяләрнең артуына сәбәп булып тора. Хәзер без зарланабыз бит, бәяләр бик каты үсә дип. Галимнәр әйтә, шушы бәяның артуының бер сәбәбе дә риба аркасында ди. Без моны бөтенесен сөйләшеп, аңлатып китәчәк, без дәлилләр китереп, бу әле инде кешегә теге аңлар өчен генә нинди артында нинди нәтиҗәләр ята. Шушы гөнаһны ала икән, ахырда нинди нәтиҗә була аңа. Шуны без башта инде алып китәбез. Ахырдан инде һәрберсенә дәлил китерәчәкбез инде. Һәм 6нчы сәбәп ул эшсезлек. Ягъни безработица. Бит шулай зарланалар, шулаймы? Гәзитләрдә язалар, телевизордан сөйлиләр, менә эшсезлек, безработица, кеше эш таба алмый ди. Моның сәбәбе дә шушы рибадан икән. Галимнәр чыгарганнар, шушы итеп өйрәнеп, шушы аятларны, хәдисләрне, моның сәбәбе шушы рибадан икән. Һәм инде 7нче кешеләр арасында да инде дошманлык туа ди. Кеше бер-берсе белән дошманлаша башлый ди. Ни өчен дигәндә, моның инде ачык бит инде. Берсенә әҗәткә биреп тора икән, кеше бит гадәттә әҗәтне ала нәрсәдән дидек? Шарасызлыктан. Шулаймы? Аның бүтән барыр юлы булмагач инде акчасы бетә дә, кешедән әҗәткә сорап тора. Анда
Я ризык алырга, я кием алырга, я анда бик катаңа юл йөрү транспорты кирәк, машина, яки торырга йорт кирәк, чарасызлыктан ала да. Һәм инде бит инде безнең беребезнең дә гарантия юк. Без мәсәлән алалар бит анда әҗәткә кредитлар судылар 10 елга, 15 елга, 20 елга. Безнең бит инде беребезнең дә гарантия юк. 10-15 ел авыртмыйча, анда сау сәламәт килеш, эшне югалтмыйча эшли алабыз дип. Шулаймы? 1-2 ел эшләп, Алла сакласын, аварияга очрап, инвалид булырга мөмкинсең. Һәм син түли алмаска мөмкинсең. Һәм сиңа инде шуннан соң нишли? Коллекторлар килеп җитә, түләргә кушалар, яки шушы алган машинаңны, квартираны сатырга кушалар. Сине инде җәбер зулым кыла башлыйлар. Алар син авыртасың анда, синең акчаң юк, алар да хәле юк. Һәм шуның аркасында менә дошманлык туа. Аны килеп тартып алалар икән акчасын, яки инде бер кирәк ярагын, һәм теге кеше дә инде үч алырга мөмкин. Шушы әҗәткә биреп торган кешегә манда шулар организацияма менә шуның аркасында дошманлык туа инде. Һәм без инде хәзер һәр берсенә инде дәлилләр китереп инде аңлатып китербез. Чөнки сүзгә калмасын өчен менә шушы Аллаһ Тәгаләнең инде дәлилләре белән. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтә: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. Менә иң беренче нәрсә дидек, шушы гөнаһның куркынычлыгы Аллаһка һәм аның Расүленә сугыш игълан итәсең ди. Сугыш белән чыгасың ди. Бу бик куркыныч. Һәм хәтта менә мондый бүтән бернинди гөнаһ та юк. Аллаһка сугыш белән чыга торган, Аллаһка сугыш игълан итә торган бернинди гөнаһ та юк, илля дә мәгәр шушы риба. Нәрсәдә Аллаһ Тәгалә шушы 278-279 аятларда: "Эй иман китерүчеләр ди, әгәр ди сез хакыйкый мөмин булсагыз ди, аласы рибаларыгызны ди ташлагыз ди, ягъни аласы рибаларыгыздан баш тартыгыз ди, якында килмәгез ди. Әгәр шулай эшләмәсәгез ди, әгәр риба алудан, риба бирүдән туктамасагыз ди, Аллаһ һәм аның Расүленә ди сугыш белән чыккан булырсыз ди. Һәм әгәр дә инде тәүбә кылмасагыз ди, әгәр дә тәүбә итсәгез ди, төп малыгыз үзегезнеке булыр ди. Һәм zulm кылмассыз ди. Үзегезгә дә zulm кылмаслар ди. Әгәр дә инде кеше шушы аятларны күреп инде тәүбәгә килә икән ди, сезнең инде малыгыз да үзегездә калыр ди. Һәм сезгә карата үзегез дә zulm кылмассыз ди, сезгә карата да zulmлык кылмаслар ди инде. Без әйткән, дошманлык тудыра дип, шулаймы? Әгәр түли алмыйсың икән, сиңа zulm кыла башлыйлар. Синең малыңны тартып ала башлыйлар, сине анда рәнҗетә башлыйлар, сине куркыта башлыйлар, гаиләң белән куркыта башлыйлар анда. Һәм нәрсә Аллаһ Тәгалә менә бу zulm сезгә дә кылмаслар ди, сез дә zulm кылмассыз ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең дәлиле. Әгәр дә инде без шушы рибага чумып инде, аннан соң безгә карата кешеләр zulmлык кыла башлый икән, шушы акча бирүчеләр, без монда үзебезне гаепләргә тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы аятын ишетмәдек, һәм инде ишетсәк тә гамәлдә кылмадык. Чөнки аның артыннан zulm кылачаклар сезгә карата. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дәвам итеп әйтә, 270 алдагы аятта инде, шулай Бакара сүрәсендә 275 аятта: "Аллазина якулуна риба ла якумуна илля кама якуму аллазина ятахаббату аш-шайтану минал масти." Бу инде кыямәт көнендә сүрәтләнә. Әгәр дә шушы риба алып, риба белән яшәгән кеше, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә, риба ашаучылар ди, ахирәттә ди шайтан зәхмәте суккан тилеләр кебек торгызырлар ди. Без бит беләбез, кыямәт көне иман китергән кешеләр үлгәчтән соң тагын бер әле каберләребездән кубарылачакбыз. Һәм менә шушы кабердән торгызубыз да, кубарылуыбыз да, әгәр дә риба ашаса, менә шушындай мәҗнүн, тиле кешеләр кебек булыр ди. Менә бит кешегә шайтан керсә, ул бит акылдан яза, теләсә нәрсәләр эшли. Бик куркыныч хәлгә керә, шулаймы? Менә шушындай халәттә кубарылар ди. Шундый тиле сыман, мәҗнүн сыман ди. Һәм аларның ди бу хәле ди сату алуда нәкъ риба кебек бит дип дигәннәре өчен ди. Чөнки кайбер кешеләр әйтә бит, ник эшләп менә сәүдә бит инде бар бит ди. Бер товар сатып аласың да ди,
100 сумга ди, сен аны 150 сум итеп сатасың ди. Менә бу сәүдә ди. Шул ук риба кебек бит инде ди. Монда син акчаңны сатасың ди, монда товар сатасың. Шулай арттырып кайту. Сәүдә белән рибаның аермасы юк диләр. Менә шушы риба белән эш итүчеләр. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сату, алу да нәкъ риба кебек бит дигәннәре өчен ди шушындай җәза бирә ди. Әмма Аллаһ Тәгалә ди, шушы сәүдәне ди, сату алуны ди халал итте ди, ә рибаны харам кылды ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә сәүдәне халал итте. Ни өчен? Чөнки бит сәүдәдә син эш куясың. Син бит товарны каядыр барып алырга кирәк, анда бит барырга кирәк, шулаймы? Анда бит көч түгәргә кирәк, транспорт алырга кирәк, бензинын салырга кирәк, товарны эзләп табасың, товарны тутырасың, алып кайтасың аны, тәкъдим итәсең. Әле кешеләр алалармы юкмы, анда хезмәт түгәсең, вакытың китә, анда көчең китә, нервың китә, алалармы юкмы дип инде. Бу синдә көч түгәсең. Әмма ләкин рибага акча бирәсең, берни көч түкмисең, акчаны бирәсең, син бәрү кайтарып бирергә тиешсең. Син 100% уверен, что ул сиңа кайтарып бирә. Ә сәүдәдә бит алай түгел. Я алалар юк. Син монда риск бар. Шуңа күрә сәүдә ул халал, үз көчеңне куеп эшләгән, ул кәсеп. Әмма ләкин риба алай түгел. Рибада берни көч куймыйсың син. Син зөлемлек кылып кына процентын алып ятасың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сәүдәне халал кәсеп итеп кылды, ә рибаны нәрсә диде? Харам кылды ди. Һәм ди, әгәр берәүгә ди Раббысы тарафыннан насихат килеп ирешкәч ди, ягъни шушы аятлар инде килеп ирешә икән ди, һәм риба ашаудан туктаса ди, элек кылган рибасы гафу ителер ди. Әгәр дә кеше инде менә хәзер шушы аятлар, менә шушы хадислар, шушы гыйлем иреште икән, һәм ул аннан тукты икән, Аллаһ Тәгалә аның моңарчы эшләгән шушы риба гөнаһларын гафу итәр ди. Һәм аның эше ди Аллаһ хөкеменә тапшырылыр ди. Бу кыямәт көнендә инде Аллаһ Тәгалә тили икән гафу итә инде, тили икән инде азаплыячак шушы гөнаһтан арынганчы. Әмма ләкин инде тәүбәгә килсә инде гафу итеп, бу дөньяда инде азапламаска да мөмкин инде. Һәм инде кем янәдән кайтып шул эшне эшләсә ди, кеше битен белде рибаны, тәүбә кылды, әмма ләкин тагын иманы заифләнеп анда, тагын шахваткә бирелеп, янәдән шушы эшенә кайтты икән, риба ала яки риба бирә башлады икән ди, белсен ди, ул җәһәннәм әһелләреннән булып анда мәңге калыр ди. Аллаһ Тәгалә Бакарасында шулай итеп безне инде кисәтте. Һәм әйткән идек, малда инде бәрәкәтне бетерә дип. Моңа инде шул ук Бакара сүрәсенең 276-нчы аяты дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ямхақуллаһу ар-риба ва юрбис садақат, валлаһу ла юхиббу кулла каффарин афим" ди. Аллаһ Тәгалә ди рибаны ди юкка чыгара ди. Ягъни бәрәкәтен ала ди шушы малның ди. Без рибага бер нәрсә алабыз икән, Аллаһ Тәгалә моны юкка чыгара, бәрәкәтен ала. Һәм инде садақаны ди киресенчә үстерә ди. Монда инде Аллаһ Тәгалә инде садақа бирергә, фақир мискиннәргә булышырга итерә. Һәм Аллаһ Тәгалә гынаһ кылучы имансызларны һич берсен сөйми ди. Ягъни гынаһ кылган кешеләрне инде берсен дә ди Аллаһ Тәгалә яратмый ди. Һәм бу чынлап та мисаллар бик күп. Мин теге тормыштан бер мисал китерәсе килә. Бер дустым бар. 3 тапкыр рибага машина алды. Шунысы кызык. Бер тапкыр алды рибага машина алып, узак та үтмәде, бер 3-4 ай йөрде, бу килеп бәрелде. Һәм бу машинасын теге рәтләрлек түгел инде сатып җибәрде. Сатып җибәрде, шул акчасын анда бик әз генә инде калганы, шуңа өстәп тагы кредит алды. Һәм инде тагын аварияга очрады, узак та үтмәде. Шуннан соң инде 3-нче тапкыр шулай булды. Шунысы кызык. Бу 1-2 ел эчендә генә булды. 3 тапкыр юл фаҗигаһына очрады, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә һаман инде моны кисәтте, һаман туктамады. Шуннан соң инде рибаларыннан шушы каплап бетергәч кенә инде, аннары инде үз акча җыеп кына инде машина алгач, анысы белән инде 10 ел йөрде. Бу минем бер танышым инде. Монда ачыктан ачык инде дәлил булып тора, тормышта да 3 тапкыр кредитка алган машинаны 3 тапкырда да бәрелде. Шуннан соң кредитка кермичә инде
үз юлы белән табып алган имеш, 10 ел йөрде, бер нәрсә дә булмады. Менә бу шулай Аллаһ Тәгаләнең ачыктан-ачык бер мөгъҗизасы булып тора инде, дәлиле булып тора. Аллаһ Тәгалә шушындый рибага алынган малның аның бәрәкәтен җибәрә. Чөнки шушы Бакара сүрәсендә аңа дәлил булып тора. Һәм без әйткән идек бит, садақаны Аллаһ Тәгалә арттыра дип, шушы рибаның бәрәкәтен юкка чыгара дип. Менә бу кеше дә әйткән идек, шарасызлыктан, авыр хәлдән ала. Шушы әҗәткә әйберләрне инде, төрле нәрсәләрне. Һәм менә без кешегә әҗәткә биргәндә аның хәленә керә белергә тиешбез. Аны киресенчә батырга тиеш түгел. Риба нишләтә ул? Ул бит синең хәлеңне белми. Бәлки син бик авыр хәлдәдер, бәлки сиңа бу акчада операциягә кирәктер. Әмма ләкин кредитка, акчага, процентка акча бирүче кеше анда хәле юк. Син табасыңмы, юкмы, ул сиңа акчаны кайтарырга нитә, куша. Яки берәр малыңны тартып ала. Әмма мусульман кешесе безнең динебездә тыелган бер кайчанда мондый зулымлык эшләнергә тиеш түгел. Әҗәткә бирдең икән, сиңа кичектереп торырга, сабыр итәргә тиешсең. Инде гафу итсәң инде, садака итеп ниятләсәң, монсы инде тагын да хәерле. Һәм Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә дә әйтә, 280 аятында: "Ва ин кана зу усратин фаназиратун иля майсиратин ва ан тасаддaqu хайрул лакум ин кунтум та'ламун." واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Әгәр дә бурычлы кеше авыр хәлдә булса ди, хәле җиңеләйгәнче ди, аңа вакыт бирегез ди. Менә безнең динебез нәрсәгә өйрәтә. Әгәр дә берәр кешегә әҗәткә биреп торды икән, без аны көтеп торырга тиешбез, хәле җиңеләйгәнче. Аннан таләп итәргә тиеш түгел без, кайтар, тем более инде нәрсә белән, процент белән. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Садака кылсагыз ди. Белсәгез сез, ничек ул сезгә хәерлерәк ди. Әгәр дә без шушы авыр хәлдә берәр кешегә әҗәткә бирдек икән, хәле шуңа авыр, һәм шушы вакытта ди, Аллаһ Тәгалә әгәр дә ди, сез моны кичерсәгез ди, садака итеп бирсәгез ди, сезнең өчен ничек хәерле булуын белсәгез иде сез ди. Бу безнең өчен ничек хәерле һәм кыямәт көндә моның әҗерен Аллаһ Тәгалә ничек күпләтә арттырып бирә. Ләкин без иманыбыз заифлык аркасында, Аллаһка инануыбыз шундый бик заиф булу аркасында без инде гел өмет итәбез, гел инде шушы малга омтылабыз, малны алырга тырышабыз. Әмма ләкин инде бу саранлык шуңа бездә көчле, хәтта Аллаһка ышанган кешеләрдә дә. Бу авыр хәлдә булса да, ул инде бәрабәр куркытырга да мөмкин, чөнки ишетелә кайбер кардәшләребез дә теге килеп куркыта анда. Син кайтармасаң, мин син шулай итәм, фәлән итәм анда, куркыта, гаиләсе белән куркыта анда. Һәм башка төрле җәзалар белән куркыта. Менә бу мусульманга хак, гадәт, хак, әхлак диек инде, бердә ни түгел, тап түгел. Мусульман кешесе мондый булырга тиеш түгел. Әгәр дә әҗәткә бирде икән, бирә алмый икән, сабыр итеп көтәргә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Җиңеләйгәнче ди, аңа вакыт бирергә куша. Әмер итә безгә Аллаһ Тәгалә. Сабыр итегез ди, вакыт бирегез аңа ди. Шуңа күрә менә без сакланыйк кешене куркытудан, кардәшләребезне түли алмаса. Чөнки Аллаһ сакласын, бу бик куркыныч. Мусульман кешесе бер кайчан да кешегә зулым кылырга, аның шушы авыр хәленнән кулланып, аны тагын да шушы хәлен авырайтырга тиеш түгел. Ничек безнең шушы процентка акча бирүчеләр эшлиләр. Шушы авыр хәленнән кулланып, аны тагын да инде батыралар, тагын да аны җәберлиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә Гимран сүрәсендә 130-131 аятларында тагын әйтә: "Я аyyuhallazina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afatan wattaqullahu la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin." Эй иман китерүчеләр ди, кат-кат арттыру белән арттырып риба ашамагыз ди. Ягъни тагын да тагын күбрәк итеп шушы процентка акчалар биреп, аны тагын да арттырудан ди, куркыгыз ди, алмагыз ди, эшләмәгез ди. Чөнки ди риба ашауда ди, Аллаһтан ди куркыгыз ди. Һәм инде бәлки курыксагыз ди, сез ди котылырсыз ди Аллаһның газабыннан ди.
Һәм имансызлар өчен хәзерләнгән газаптан, тамуктан сак булыгыз ди. Аллаһ Тәгалә монда нәрсә? Тамук белән куркыта. Имансызлар өчен әзерләнгән. Имансызларга хәтлек монда нәрсә килде? Шушы риба ашаучылар. Аңа күрә инде Аллаһ Тәгалә монда каты газап белән куркыта. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә Бухари җыентыгында килә торган хәдисендә иҗтәнибу сәбъ мавбиқат диде. Бу һәлак итә торган куркыныч 7 гөнаһтан ерак булыгыз ди. Эшләмәгез дими, ерак булыгыз ди. Иң беренчесе нәрсә диде? Ширку билла, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Вас-сихр, сихрчелек. Һәм хаксыз кеше үтерү. Без буларны инде алдагы дәресләрдә карап киттек. Бу куркыныч 7 төр гөнаһка керә. Һәм нәрсә? Бу 4-нчесе әкле риба. Бу риба ашау, рибага алу. Бу 7 иң куркыныч гөнаһның берсенә шушы инде риба керә. Һәм нәрсә дигән әле? Ләгънәт була дигән. Шулаймы? Һәм менә моңа дәлил инде безнең муслим җыентыгында килә торган хәдис: "Лә'аналлаһ акала риба ва мукилуһу ва фаззада Тирмизи ва шахидиһи ва катибуһу." Муслим җыентыгында килә: Аллаһ да ләгънәт кылды ди шушы рибаны ди, ашаучыны ди, һәм эшләүчене ди. Ягъни шушы риба сферасында эшләүчене ди. Һәм инде Тирмизи җыентыгында моңа өстәлеп, шушы хәдискә өстәлеп инде икенче риваят килә: "Ва шахидейхи", ягъни русча шахид, свидетель, була бит анда теге поручительләр, анда свидетельләр шулай ди, һәм язучы ди. Менә Аллаһ та ләгънәт кыла ди шушы рибаны ди, бирүче ди, рибаны ди, алучыны ди, һәм шахидләрне ди риба биргәндә, шушы свидетельләр манда поручительләр кемнәр инде, һәм язучыны ди, кем шушы килүшене договорны төзи ди. Аллаһ та шушы бөтен 4 төрле кешегә дә ди, Аллаһның ләгънәте була ди. Һәм икенче шулай хәдисендә Насаи җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Акала риба ва мукилуһу ва катибуһу иза аламу зали мал'унуна аля лисани Мухаммадин яумал қиямah." Шушы riba ди, эшләүче ди, алучы ди, аны язучы ди, әгәр дә белә торып инде моны эшләсәләр ди, бу ди Мухаммад, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең теле белән ди ләгънәт кылыначак кыямәт көнендә ди. Кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу кешеләргә инде нәрсә? Ләгънәт кылачак. Шәфәгать тә кылмаячак, якламаячак та, киресенчә инде батырачак, ләгънәт кылачак. Бу безне инде куркытырга тиеш, менә шушында инде куркыныч безне куркыткан хәдисләрдән инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган хәдистә, бер җирлектә ди зина һәм инде риба тарала икән ди, шушы кешеләр ди инде Аллаһның газабына дучар булалар ди. Аллаһның газабы киләчәк менә бу кешеләргә ди. Хәзерге көндә инде моны күреп торабыз. Зина да тарала, риба да тарала. Һәм инде Аллаһның газабына да дәлилләр бик күп. Шулаймы? Нинди генә авыртулар юк, нинди генә кайгы хәсрәт килми хәзерге көндә. Һәм кеше үзенең шушы малына да бик җиңел карый башлады. Ул аның кәсебе халалмы, хараммы, аңа хәзер бәрибер. Һәм моңа дәлил булып та тора Бухари җыентыгында хәдис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Яти аля-наси заманун ла юбали ар-раҗулу мин айна асаба ал-мал мин халал ау харам." ди. Җитер ди шундый вакытлар ди, Пәйгамбәрбез әйтә, кеше ди уйлап та карамас ди, аның малы каян килә икән ди. Харам юл беләнме, халал юл беләнме? Ул аны уйлап та карамас ди. Хәзерге көндә бездә шулай бит. Уйлап та караган юк, кешенең нигенә кәсеп итми, ул сорамый да, менә бу эшем халалмы минем, менә бу гамәлем минем динебезгә туры киләме? Чөнки бит менә бу рибаның да нинди генә төрләре юк, нинди генә товарлар алып булмый. Шуңа күрә Аллаһ карап тормый. Һәм менә бу ачыктан-ачык инде дәлил булып тора. Һәм тагын куркынычлы нәрсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Хаким риваятында килә торган хәдистә әйтте: "Ар-риба 73 бабан ди. Айсаруха мислу ан янкиха ар-раҗулу уммуху." Менә бу тагында куркыныч. Риба ди 73 төрле ди тармагы бар ди. Рибаның 73 төрле тармагы бар ди. Чөнки акча гына акча бирү түгел.
Аның әле күп, аның хәзерге көндә бигрәк тә сурәтләре күп. Рибага эләгү хәзерге көндә, хәзерге менә бу икътисади мөнәсәбәтләрдә бик җиңел. Бик җиңел. Шуның да әйтәч 73 төрле ди, ишеге 73 төрле юлы бар ди, рибага эләгүнең инде. Әмма ләкин шушы ди иң җиңеле ди. Әниең белән зина кылган кебек ди. Кеше инде риба ала икән име? Шушы рибаның инде дәрәҗәсе ди иң җиңел инде. Ул әниең белән зина кылган дәрәҗәдә булырсың ди. Уйлап карагыз, нинди куркыныч. Кеше уйлап та карамый. Хәбитин киң таралган, шәһәргә бара икән анда. Деньги на проценты, ул гәзитләрдә язылган, процент акча бирә, шулай итеп. Шул гадәти бер гамәллегенә эшли, бер гадәти дип уйлый. Әмма ләкин шуның иң җиңел түре дә ди, нәрсә ди? Аның белән, үз газиз әнкәең белән зина кылган кебек ди. Уйлап карагыз, без үз әниебез белән зина кыла алырыкмы? Без бит уйларга да куркабыз. Хәтта мисал китерергә дә куркабыз. Әмма ләкин рибага алу шунга тиң ди. Моның иң җиңеле генә әле бу ди. Иң җиңеле. Әле бу теге 73-нче дәрәҗәгә күтәрелми. Бу иң беренче, иң җиңел баскычы гына ди. Аның белән зина кылган кебек ди. Берәр кеше әйтә икән, менә бу кеше әнисе белән зина кылган. Без дибез инде бу кеше белән күрешмибез, авылдан, шәһәрдән куып җибәрергә кирәк дибез. Бу безнең инде теге враг номер 1, иң беренче дошманыбыз булачак мондый кеше. Чөнки фитрабыз кабул итә алмый. Әмма ләкин рибага алган кеше дә шушындый кеше белән тиң. Чөнки пәйгамбәрбез әйтә, иң җиңеле дә шушындый кеше ди. Һәм әйткәнек бит, менә бу бөтенесенә дәлил китердек инде. Менә бу Аллаһ Тәгаләгә сугыш белән чыга дидек име, аңа аят китердек. Ләгънәте була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисен иттек, бәрәкәт китә дип. Шулай Аллаһ Тәгаләнең аятын китердек. Аллаһның газабы килә дидек. Шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисен китердек. Һәм инде безнең 3 сәбәп калганы бит. Бәяләр артуына сәбәп нидән дидек? Галимнәр инде иҗтихад чыгаралар инде. Теге ачыктан-ачык дәлил юк. Әмма ләкин шушы аятларны, хәдисләрне өйрәнгәннән соң инде алар иҗтихад кылып әйтәләр. Алар әйттеләр, ни өчен бәяләр артады? Чөнки ди, мәсәлән, кеше сәүдә эшләргә ниятли дә ди, моның үзенең акчасы юк ди. Һәм инде моңа да теге процентсыз гына инде акча биреп тормыйлар, яки инде бай кешеләр мударбага рөхсәт ителгән. Монысы инде икенче тема, аны турында сөйләшеп тормыйм. Һәм кеше инде шушы чарасызлыктан бара инде кем процентка акча бирә, булаймы? Һәм процентка акча ала да берәр ни сәүдә белән эш итә башлый. Яки берәр анда производство башлый инде. Һәм моның товарына бәя бермә-бер артык була. Ни өчен? Чөнки бит әҗәтне дә кайтарырга кирәк. Һәм әҗәтне өстенә әле бермә-бер арттырып, процентны да кайтарырга кирәк. Шуңа күрә бәя арта. Шуңа күрә менә бу экономикада бәяның артуның бер сәбәбе менә бу риба киң таралу. Һәм риба киң таралган нәрсәләрдә менә бу заводлар, анда төрле сәүдә йортларына бөтенесе дә шушы кредитта утырганга, аларга әҗәтне дә түләргә кирәк, кредит процентын да түләргә кирәк. Бөтенесен каплар өчен бәя арта. Бәяның артуның хәзерге көндә безнең икътисадта, экономикада менә бу рибаның бөтен нәрсә риба белән бәйле булу аркасында бик каты бәя арта. Менә бу бер сәбәп диде галимнәр инде. Икенчесе эшсезлеккә, безработицага китерә. Ни өчен диделәр? Чөнки кешедә акча күп икән, күп булгач бит менә әйткән, мударбага бирәләр, сәүдәгәргә анда әҗәткә биреп торалар, процентсыз гына. Мәсәлән, мударба нәрсә ул? Миндә акча бар ди, мәсәлән, бик күп инде, мәсәлән, берничә миллион ди, бер сәүдәгәрне беләм ди, ул үз эшенең остасы ди, яки аның заводы бар ди, берәр нәрсә анда чыгара ди. Мәсәлән, колбасалар ясый ди инде, мәсәлән. Әмма ләкин тагын да инде киңәйтергә шушы заводны инде аның акчасы юк ди. Мин аңа әйтәм, мин сиңа шунхатлык акчаны бирәм, 5 миллионнан да 10 елга, син миңа прибыльдән, мәсәлән, 10% биреп барасың дип. Прибыль булса инде. Но монда шарт куялар инде. Прибыль булса аласың, прибыль булмаса бер нәрсә дә алмыйсың. Менә монда инде 1% юк. Монда инде хәлал сәүдә ителгән була.
Һәм шулай итеп инде моның теге эшчәнлеге артып китә, эшли башлыйлар инде. Бу моңа инде җайлап кына үз алган әҗәтен кайтара. Һәм инде прибыль була икән, прибыльнең шул 10%-ын аңа бирә. Менә бу рөхсәт ителгән модарбы дип атала. Бу рөхсәт ителгән. Һәм менә байлар инде шундый эш белән инде эшлиселәре килми. Ни өчен? Шушындый теге сәүдәгә бик бирәселәре килми. Ни өчен? Чөнки монда риск бар. Ул прибыль буламы әле, юкмы? Бәлки ул акча вообще теге юкка чыгарга мөмкин, теге сәүдә китмиш инде. Яки кайтара алмаска мөмкин. Һәм шулай эшләргә кирәк, уйларга кирәк анда. Яки сәүдә ачасы булса, үзенең күп акчасы бар, сәүдәгә тыгасы килми, үзенең завод төзисе килми, товар сатып аласы килми, курка, эше барамы, юкмы, күпме нервы кирәк, күпме эш кирәк. Һәм шуңа күрә ул нәрсә уйлый, мин лучше аны банкка салам да, яки процентка гына бирәм дә, тынычланып, миңа процентлары килеп тора. Монда нервы да бетмей, хезмәт тә куясы юк, рәхәт. Әмма ләкин шуның аркасында инде менә бу эшсезлек тарала. Чөнки бит ул әгәр дә эшкә сәүдәгә тыккан булса, күпме эш урыны хасил булыр иде, шулаймы? Күпме заводлар, күпме анда кибетләр дигәне мәсәлән ачылыр иде, кешегә эш урыны булыр иде. Әмма ләкин банкка биреп, эш урыны бит нитми. Анда шул эшләр эшли, әмма ләкин инде процентка гына акча биреп утыралар. Яки кешегә бирә анда. Шуның артасында менә бу безработица, эшсезлек арта. Рибаның күбәю артуы буенча инде. Һәм инде кеше арасында дошманлык артуы буенча инде без моның турында инде аңлаттык. Бер-берсенә карата дошманлык уята, чөнки малын тартып ала, түли алмаса, һәм кемнән тартып ала, ул аңа үч итәсе килә башлый инде. Шуның белән кешелек арасында инде дошманлык арта. Менә бу кризисларның да инде бер сәбәбе шушы риба булып тора инде. Шуңа күрә менә без инде кем моңа чумган икән, кем моны алырга тели икән, без инде күркәм вагаз белән инде матур гына, йомшак кына шушы аятларны, шушы хадисләрне китереп нәсихәтләргә тиешбез. Шушы гынахтан ерак булсыннар өчен инде. Һәм һичшиксез инде үзебезне дә, гаиләбезне дә, туганнарыбызны да, күршеләребезне дә, якыннарыбызны да инде сакларга, үгетләргә тиешбез шушы гынахны калдырудан инде. Кем инде белмичә риба алды икән яки риба бирде икән, ул тәүбә кылырга тиеш, тәүбә кыла икән ихластан, Аллаһ Тәгалә һичшиксез инде моны гафу итә, кичерәчәк. Кем инде Алла сакласын инде тәүбә кылганнан соң тагын моны эшли икән инде, нәрсә диде Аллаһ Тәгалә, каты газап булачак диде инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да тәүфик хидаят бирсен, бу гынахтан ерак булыр өчен, моны эшләү генә түгел, ерак булыр өчен, якында бармас өчен. Алла Субхана шуны нык иман бирсен инде безгә, шушы гынахны эшләмәскә, чөнки инде хәзерге көндә инде моны инде эшләмәскә бик авыр, чөнки һәрберсе котырта, шунсыз яшәп булмый, бөтенесе дә шул рибада утырады, гел сиңа аның вәсвәсәләре килә, һәм инде бик нык иманлы кешегә бу гынахтан инде сакланып калалар. Кемнең иманы зәгыйф инде, ул нишли? Шушы шәһвәткә, шушы вәсвәсәләргә биренеп, бу гынахка инде кылып китергә дә бик җиңел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең тагын бер сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә ныклы кылсын безне диндә, калебләребезне шушы үзенә итагать итүдә, үзенең динендә ныгытсын иде, гынахлардан безне ерак кылсын, имин кылсын, һәм инде үзенә генә итагать кылып, үзенә генә гыйбадәт кылып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.